Торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре көне бик күп кешеләрнең һөнәри бәйрәме. Алар көннән көн тормышыбызны уңайлы һәм күңелле итәләр. Илеш районының Аграил муниципаль унитар предприятиесе үз эшчәнлеген 2009 елның мартында башлады. Бүгенге көндә предприятие районны төзекләндерү, юлларны һәм урамнарны кордан чистарту, юлларны тигезләү, су траншеясы казу, чүп үләннәрен чабу, шулай ук үләт базларын карап тоту һәм юлларны гравилау буенча хезмәтләр күрсәтү белән шөгыльләнә. Предприятиенең штат саны 19 кеше тәшкил итә. 9 ярда чыгабыз, корлар тугабыз, тротуарлардан корларга бөтен өйүмнәрне тугабыз, бөтен җирдә булганнарын. Төрле эшләр эшләйбез инде. Бу хуҗалыкта 6 ел эшләйм мен уже. Нинди техникаларда йөрисез? Беларуста инде. Җәйм пешән чабабыз кассетлар белән. Коллектив отлично, бердәмлек бар, бер-берсенә ярдәм итәләр. Бергә эшләйләр, начальство әйбәт, руководительләр. Менә сезнең бәйрәмегез якынлаша бит инде. Коллегаларыгызга нинди теләкләр әйтер идегез? Бергә эшләгән җегетләргә ярдәмлек, тазалык, исән бергә эшләргә язсын. Алдагы җыйган ниләрне эшләп, бергәләп, җиңеп чыгарга язсын. Корлар җавап торсын, итәргә язсын. Торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре көне уңаеннан предприятие механигы Айдар Фәхруллин Илеш районы муниципаль район хакимиятенең мактау грамотасы белән бүләкләнде. Автогрейдер машинисты Раил Хафизов һәм тракторчы Рәшит Биккинин район хакимиятенең рәхмәт хатларына ия булдылар. Илеш жилсервис хезмәт күрсәтү компаниясе районда 2016 елдан алып эшли. Компаниянең төп эшчәнлеге санитар техник эшләр җитештерү. Өстәмә эшчәнлек төрләре булып электромонтаж, изоляция һәм гомум төзелеш эшләре, территорияны җыештыру кебек хезмәт тора. Бүгенге көндә предприятие районда 49 күп фатирлы йортка хезмәт күрсәтү белән шөгыльләнә. Узган 2020 елда халыктан 1310 гариза кабул ителгән. Алар барысы да вакытында башкарылган. Коллективта куелган бурычларны үтәүгә җаваплы караган тәҗрибәле 10 хезмәткәр эшли. Уют җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять күп фатирлы йортларда яшәүчеләрне социаль объектларны башка оешмаларны җылылык энергиясе белән тәэмин итә. Шулай ук мунча һәм башка хезмәтләр күрсәтә. Предприятиедә 33 кеше хезмәт сала. Узган 2020 елда халык җылылык системасы белән тәэмин ителгән һәм аларга шулай ук башка хезмәтләр күрсәтелгән. Ремонт эшләре расланган план буенча башкарылган. Аерым ремонт таләп иткән җылылык трассалары участокларына капиталь ремонт ясалган. Насос станциясе насосы алыштырылган. Шулай ук беренче номерлы челтәр насосы электр двигателе ремонтланган. Узган ягып җылыту чорында 4 күп фатирлы йортта торак миллекчеләре тарафыннан җылылык исәпләгечләре урнаштырылган. Аларның гомуми саны 43-кә җиткән. Бүгенге көндә без үзәк котельный коллективыбыз 20 кеше эшләйбез. 225 объектка җылылык бирә, җылылык бирүсендә эшләйбез. Монда күп фатирлы йортлар керә, социаль учреждениялар, балалар бакчалары, мәктәпләр, төрле учреждениялар. Температура режимын тотабыз инде без, үзебезнең график бар, график нигезендә эшләйбез. Җылылык клиентларыбыздан дип әйтгәндә, азар ишеткәнебез юк монда. Алай барысы да рәхмәтле. Сезонны бик яхшы алып барабыз. Үзеклектер булмады. Инде азгына вакыт калып бара булырга язмасын. Менә шулай бүгенге көндә безнең эшебез. Җәмгыятьнең алдагы планнары инвестицион программаны үтәү, үзәк котельныйны һәм җылылык белән тәэмин итү системаларын агымдагы һәм капиталь ремонтлау эшләрен дәвам итү. Бу үз чиратында абонементларга өзлексез һәм яхшы сыйфатлы хезмәт күрсәтү мөмкинлеге бирәчәк. Моның өчен коллектив квалификацияле һәм әзерлекле кадрлар белән тәэмин ителгән. Һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан үзәк котельныйның рәтип ябыштыручысы Ирек Сәхәүддинов
Бухгалтер Гүзәл Зарипова, аппаратчылар Холида Әсләхова, Гөлнара Шәрәхимуллина, Илсер Сиддикова, слесарь тикшерүче Илдус Тереголов, экскаваторщик Рәмзил Яппаров, Башкортстан Республикасының торак коммуналь хуҗалык министрлыгы, Илеш районы хакимияте, Уют җәмгыяте хакимиятенең почет грамоталары, рәхмәт хатларына ия булдылар. Уважаемые коллеги, работники жилищно-коммунального комплекса Илишевского района, с наступающим праздником вас, праздником с Днем работников жилищно-коммунального хозяйства. В этот весенний день хочется от всей души пожелать вам здоровья, семейного благополучия, успехов в работе. Дай Бог нам всем хорошего, успешного начала и длительного бюджетного хорошего года. Всех с праздником! Коммуналь предприятиеләр һәм торак оешмалары хезмәткәрләре атнага 7 көн, тәүлегенә 24 сәгать эшли. Бәйрәм һәм ял булуга карамастан алар эш урынында. Без аларның хезмәтен югары бәялибез. Үз эшенең чын профессионалларыннан башка районны төзекләндерү мөмкин булмас иде. Рәхмәт аларга. Бәйрәмнәре мөбарәк булсын.